Павел Вандышев Ультрикс квадри вакцинасын ясаучы бүтін дүнияға белгілі болған һәм Россияның гриппка каршы вакциналарын уйлап табучылар белән шәхсән аралашу өчен очрашуга район башлыгы орынбасары Озат Әхмәтҗанов та барды. Төрле чирләргә каршы халыкка вакцинация ясату һәм инде менә грипп җитәр алдыннан без инде оешма предприятиеларда һәм үзебезнең җыелышларда да инде шушы халыкны вакцина податырга этәргә ясыйбыз. Глава врач та безнең аның буенча җыелышларда выступать итә инде. Үсемләрне дә менә шу гриппка каршы вакцинаны податып чирләмәскә һәм инде чирләгән чиракта да бу чирләрне тизрәк үткәреп җибәрергә дигән инициативада торабыз инде. Инде тагын кампания вакцинация буенча башланды. Әзерләнәбез кышкы эпидсезонга дип әйтик, потому что һәрберегез беләсез, вспышканың безне урап үткәне юк. Шул хисаплы бөтенегезне дә вакцина ясарга килергә чакырам. Үзем берсендә калдырганым юк, файдасын күрәм. Вакцина өчен Шимал Домир Шәңгәрәевнең кошчылык фабрикасында җитештерелә. Гамалия үзәге, үзәк җитәкчелеге безнең җирлекнең сәламәтлекне саклауга керткән өлеше өчен рәхмәтле булуын билгеләп үтте. Вакцину Ультрикс Квадри мы начали разрабатывать еще в 2017 году, и уже в 2019 году такая вакцина поступила в женский оборот. Сегодня это одна из самых массовых четырехвалентных вакцин, которая применяется в рамках национального календаря прививок. Нам очень приятно, что здесь, в Муслимово, эту вакцину не только применяют, но и свой путь она начинает именно отсюда, потому что куриный эмбрион, который используется для производства этой вакцины, производится именно здесь, в Муслимове. Почти каждая вторая вакцина в нашей стране производится на сырье, которое производилось и производится здесь, в Муслимовском районе. Павел Евгеньевич үз визитында иммунны профилактика мәсьәләләренә дә кагылды. Шулай ук елның нәкъ шушы вакытында актуаль булган тема гриппны профилактикалау буенча үзенең фикер тәкъдимнәрен җиткерде. Гриппны профилактикалау бу өлкәдәге проблемалар һәрвакыт актуаль булып калачак. Безнең илдә вакцинация ирекле принципларга ия, ләкин җаваплылык турында да онытмасак иде. Вакцинация йогышлы авыруларны кисәтүнең бердән-бер нәтиҗәле ысулы булып тора. Лилия Шәймиева, Динар Нурытдинов, Мөслим телевидениесе.